Хайп теориясы. Татарға хайп керек. Хайп дегештінде көз алдына нендейдер бір тискәре вакыйга тирәсендә купкан нендейдер ыгы-зыгыны күз алдына китерәләр. Мин андый хайп турында түгел. Хайпның аның теге уңай вакыйга тирәсендә купкан шундый бер гауга, шул әйберне мин күз алдына китерәм. Менә татарга менә шушындый хайп кирәк. Татарлыкны модалы итер өчен менә шундый бер күренеш, ыгы-зыгы тудыру кирәк. Ул алайса бит менә феноменаль күренеш дип әйтергә була. Татар үз тарихын белергә теләми. Ул бик гаҗәп күренеш, ул әйтүемчә менә феномен кебек күренеш. Менә күз алдына үзегез китереп карагыз. Менә безнең нинди куәтле, кодрәтле дәүләтебез булган, дәүләтләребез булган берничә. Һәм аларның менә хәрабәләре кул сузымында гына ята. Безнең нинди ханнарыбыз булган, аларның менә җәсәтләре Казан Кремлендә ята. Һәм менә безнең әле башка халыкларның әле хәрефләре булмаган заманда да безнең булган менә шушындый Кол-Гали кебек нинди әсәр язган язучыларыбыз. Һәм безнең теге дөньяны тетрәткән ниндидер шанлы тарихыбыз булган. Әмма булар турында менә мәсәлән телевидениедә сөйли башласалар, бик күп кешеләр икенче каналга күчереп куярга мөмкин. Әле безнең бит әле шундый менә муллаларыбыз, хәзрәтләребез булган. Алар Мәккәгә барып, гарәпне хаҗ кылырга өйрәткәннәр. Менә шундый дәрәҗәдә акыллы кешеләребез булган безнең тарихыбызда. Әмма булар да бердә халыкка теге кызык түгел кебек тоела, күпчелек кешегә. Ни өчен дип әйткәндә, бәлки бу бит инде ниндидер бер феномен да түгелдер бәлки. Чөнки менә гасырлар буена нәкъ менә шушы татарның тарихын оныттырырга тырышканнар, юкка чыгарырга тырышканнар, шушы тарихны өйрәнгән кешеләрне юкка чыгарганнар дип әйтергә була. Һәм ул шундый бер күренеш бәлки тугандыр да, хәзер теге күп кешеләр үзенең теге бүгенге заманы турында уйлый, бүгенге көне турында уйлый, шундый меркантил, практик тормыш рәвеше алып бара һәм теге шанлы тарих турында уйламый, ә инде мәсәлән, кемнең машинасы зуррак, өе зуррак, шул дәрәҗәлерәк дигән ниндидер бер фикер сөреше дә кереп урнаша кебек. Ә бит менә уйлап карасан, башка халыкларны әйтик, мәсәлән, без бит беләбез, борынгы Грециядәге теге марафон йөгереше, мәсәлән, марафон сугышыннан килеп чыккан бит инде шундый. Һәм мәсәлән, анда теге 300 спартанлы, менә булар инде теге бер легендага әйләнгән, бөтен дөнья аларны белә. Ә бит менә татарның тарихында да шундый вакыйгалар булган. Мәсәлән, ул Белёв янындагы сугыш, мәсәлән, ул теге сызгыра торган уклар, мәсәлән, анда Пьяна елгасы буендагы бәрелеш, анда исерек сугышчыларны елгага алып атканнар. Булар бит менә барысы да шулай ук татарны менә танытырга мөмкин һәм без теге горурланырлык вакыйгалар. Әле бит менә без теге борынгы грек мифларын өйрәнәбез. Менә тагын кайсы халыкларда менә шушындый мифлар бар. Ә бит менә татарның мифлары бар. Җир ничек барлыкка килгән, беренче кешеләр ничек барлыкка килгән. Менә шушы мифларны да теге башка халыкларда дип әйтүем инде күп кенә халыкларда булмаган мифларны да безнең кешеләребез теге ничектер бик алар белән кызыксынмый. Минем моның сәбәбен мәсәлән күрәм менә шушы татарлыкны модалы итмәүдә. Һәм менә безнең күп кенә яшьләребез генә түгел, өлкәннәребез дә теге татар телен белми икән, ә инде теге һәм конгресска килгән безнең милләттәшләребез дә татар теле кирәк инде ул, әмма мин бик яхшы белмим шул дип шулай теге карый икән һәм әле алай дип әйтә алса. Карый икән, димәк, монда бер шундый сәбәп бар. Татар теле димәк модалы түгел. Татарга менә шушы татар телен модалы итү кирәк. Ни өчен дип әйткәндә, менә шушындый модалы булса, кеше аңа үзе тартыла башлый. Мәсәлән, мин мисал итеп китерер идем Кореяны. Хәзерге вакытта менә ниндидер шундый бер шаукым бар инде, яшьләр мәсәлән Корея телен өйрәнәләр. Корея ул бит инде менә дөньядагы шундый бер зур урын алып торган дәүләт түгел. Аның ниндидер теге Корея телен белүгә карап сиңа ниндидер дөнья ишекләре ачылмый. Ни өчен өйрәнәләр? Чөнки Корея теленең аның менә ниндидер бер теге тылсымы бар, һәм аның кырыендагы менә шундый шаукым, мода, шушы хайп бар Корея теле кырыенда, Корея янында. Бу каян килеп чыга? Бу менә берничә ел элек килеп чыкты. Башта бу Корея җырлары белән килеп чыкты. Алар бик популярга әйләнде. Корея фильмнары килеп чыкты, һәм Корея косметикасы бар, һәм Корея теле ул үзе дә менә шушындый ниндидер бер аның кырыенда серлелек, тылсым бар.
кеше шушы серлелеккә, тылсымга тартыла. Менә шундый дөньяда шаукымнар булып ала. Күпмедер вакыт эчендә менә бар иде шундый глобализация шаукымы. Менә бу теге милли телләр кирәкми, бер нәрсә дә кирәкми. Менә хәзер без күрәбез, дөньяда киресенчә менә шушы теге этникага тартылу бара бөтен дөньяда. Һәм менә шушы тартылу шаукымыннан менә бу Корея бик оста файдаланды дип уйлыйм мин. Ул шушы Корея телен яшьләр өйрәнә икән, димәк алар Корея фильмнарын караячак, Корея музыкасын анда әйтик тыңлаячак, Корея косметикасын сатып алачак. Бу икътисади яктан да аларга файдалы. Һәм кичкенә генә бер дәүләт менә шундый бер шаукым тудыра алды. Бу башка дәүләтләр белән дә булды. Мәсәлән, Төркия белән дә, Төркиядә шулай эшләде, Япониядә дә бар инде ул үзенең теге анималары белән. Билгеле, алар мөстәкыйль дәүләтләр, безнең мондый мөмкинлегебез юк дип әйтергә мөмкин безгә. Әмма мондый мөмкинлек безнең бар. Чөнки безнең үзебезнең тәҗрибә бар. Менә Татарстан, татарлар дип әйтмим, менә Татарстан шундый шаукым тудыра алды. Татарстан шундый хайп ясый алды. Мәсәлән, ул бөтенебез дә белгән Казанның 1000 еллыгы. Ниндидер бер теге тәңкә тапканнар да имеш 1000 еллык булган дигән менә шушындый бер теге сүз гауга ул аны теге гаепләүчеләр дә булды. Аны инде теге тискәре караучылар да булды. Әмма ул бит шушы шаукымны тудырды. Менә безгә мәсәлән анда Кырым белән чагыштырырлык дәрәҗәдә туристлар килә икән. Бу бит инде менә димәк үзенең уңай эшен эшләде дигән сүз. Һәм Татарстанның мондый уңай тәҗрибәсе бүтән өлкәләрдә дә бар. Шул ук универсиада ничек итеп бездә узды, һәм мәсәлән Казандагы менә шушы ниндидер теге спорт ярышлары, башка төрле менә шушындый теге ниндидер фестивальләр, самолет очулары, ул шундый бер теге шаукым тудырды, безгә күпме менә туристлар агыла. Ягъни менә мин шушындый хайп турында сүз йөртәм. Татарлыкка да, татар дөньясына да менә нәкъ шушындый бер хайп кирәк безгә. Әйтүемчә, бер генә түгел, күп хайплар кирәк. Һәм без моны эшли алабыз. Моны нишләп без эшләмибез? Чөнки моңа ниндидер теге ихтияҗ димим, теләк юк, зур теләк юк менә, нәкъ менә татарлыкны үстерергә. Ни өчен икәнен мин теге бик белеп тә бетермим. Чөнки без менә бу татарлыкны үстерә алсак, без татар телен дә ниндидер модалы итә алыр идек. Һәм татарлыкны да модалы итә алыр идек. Һәм бик күп кешеләр татарлыкка килер иде. Һәм бу татар өчен генә түгел, менә Татарстан өчен дә бик зур бер шундый бер казаныш булыр иде дип уйлыйм мин. Һәм менә ничек нәрсә эшләргә була дигәннән. Беренчедән, мәсәлән, безнең карык татарлык булган өлкәләрне. Алар менә хәзерге вакытта бармак белән генә санарлык, менә Гариф, мәсәлән, инде өлкәсендә дип әйтим, инде министрлыгында дип әйтимме, мәдәният өлкәсендә, авыл хуҗалыгында күпмедер татарлык, татар теле бар. Безнең менә күпме өлкәләр бар, аларда бер нинди татарлык юк. Аларда менә бер татар белгече дә юк. Аларда татарча сөйләшкән кеше дә юк. Менә сез карагыз, менә берничә ел элек Носов татарча чыгыш ясады икътисад турында. Ул нинди теге шаукым тудырып алды. Әле ул бер генә кичкенә генә чыгыш иде. Менә шушы татарлык булмаган ниндидер бер өлкәләрне, әйтик, мәсәлән, экология өлкәсен, аңа ниндидер бер татарлык кертсәк, ниндидер түгел, менә татарлык кертсәк, татар рухы кертсәк, ул башта ниндидер ясалма да тоелырга мөмкин. Әмма без аны кертәбез икән, ул шунда ук ниндидер бер шаукым тудырыр иде. Һәм бу өлкәгә игътибарны арттырыр иде, һәм ничектер дәрәҗәсен арттырыр иде татарлыкның. Яңа сүзләр барлыкка килүен тудырыр иде ул. Мәсәлән, шул ук сәламәтлек саклау министрлыгын мин уйлыйм. Анда тагын башка ниндидер теге юл төзелеше өлкәсен, менә шушы татарлыкны ничек итеп булса да анда кертергә кирәк. Һәм менә бу шушылай ук ниндидер бер теге татар өлкәләре, татар рухы барлыкка киләчәк монда. Һәм инде теге калган өлкәләр буенча китсәк, мәсәлән, Мәгариф өлкәсе. Без анда татарлык бар дип әйтәбез инде, чөнки татар телендә укытыла, башкасы да татарча чыгыш та ясыйлар Мәгариф буенча. Әмма без карыйганда, анда нинди татарлык? Ул андагы татарлыктан менә шушы ниндидер бер пафосны алып атасы килә минем. Чөнки менә шушы пафос, ул менә бүгенге балалар, бүгенге яшьләр, алар шул кадәр яратмый пафосны. Менә безнең менә бу мин әйткән инде теге бер ясалма тел, менә шушы Мәгарифтә ул шул кадәр дәрәҗәдә шушы ясалма тел белән әйтсәм, теге тирән тамырлар җибәргән ки, аңа ул тешләргә сылана менә, һәм балаларны чикләштерә.
Менә мәсәлән, ул теге балаларны теге бер үзлексез теге бер үк Тукайның шигырьләрен өйрәтү, ятлату, аларны ничектер теге чыгарып бастырып һаман шушы бер әйберне сөйләтү алардан. Менә шушындый теге муштра Тукайны теге кыйнап укыту дип әйтим инде. Тукай, Җәлил, менә һәм шул бер үк теге сүзне аларга теге тукып тору, менә татар теле ул безнең шундый бик матур фәлән төгән телебез тегебез дип шул теге шушыннан китмичә генә шушыны сөйләп утыру, ул менә кешенең гайрәтен чигерә. Ул теге дөрес сүзләр, билгеле, мин теге ул сүзләргә каршы да түгел. Әмма һаман шул сүзне менә теге балага башта яслидән, анасын бакчага киткәч, анасын мәктәптә 10 ел буе шулай итеп теге сөйләп утыру, ул ялкыта. Нәтиҗәдә менә сез үзегез күреп торасыз, шигырь бәйрәменә яшьләр менә үзләре теләп чыгалармы? Алар без күреп торабыз, алар чыкмыйлар анда. Чөнки алар инде менә шушы теге ясалма менә шушындый сүзләрдән туйган. Мәгариф министрлыгы, мәгариф өлкәсе ул шәхес тәрбияләргә тиеш. Төп максаты аның булырга тиеш фикерли белә торган яшьләрне тәрбияләү. Фикерли белә торган яшьләрне тәрбияләү дигән максат куелсын, һәм безнең талантлы зур шәхесләребез татар мәктәпләренә барып шушы шәхесләрне тәрбияләү белән шөгыльләнсен. Ул аларның бурычы итеп куелсын, билгеләп куйсыннар, менә син шушы мәктәпкә барасың дип кеше килсен, очрашсын балалар белән, сөйләшсен. Шушындай фикерли белә торган балаларны эзләп табырга кирәк. Алар менә шушы рәвешчә аларны үстереп чыгармасак, һәм мәгариф өлкәсенә шушындай ниндидер бер теге пафостан без ардырмасак, ул гайрәтне чигерә торган әйбер генә булачак. Һәм теге талантлы яшьләр алар барлыкка киләчәк, билгеле, әмма бик сирәк кенә теге чын зур ихтыяры булган һәм моңа максаты булган кешеләр генә киләчәк шушы милли өлкәгә дип әйтәм. Һәм әгәр дә теге татар мәктәпләре ачу мөмкин түгел, ата-аналар каршы башкасы тегесе монысы икән, берәр нинди теләсә нинди чара табырга кирәк. Ниндидер һәр районда милли шушындый үзәкләр булсын. Булдырылсын ниндидер бер студия рәвешендә ул шунда, фото, видео студиясе дип булсын шунда, ниндидер рәсем яки анда теге музыка дип булсынмы, әмма шушындый барбер татар үзәкләре булсын һәм аларда шәхес тәрбияләү дигән максат куелсын. Җитәкчесенә, мәсәлән, шәхес тәрбияләү һәр өлкәдән, һәр төбәктән чыксын, берәү генә дә түгел. Күп булсын андый урыннар. Һәм менә мәдәнияткә килсәк, менә мәдәнияттә дә без инде татарлык бар икәнен беләбез, татарлык бар. Әмма менә соңгы еллардагы ниндидер бер күренешләр миңа ошап бетми. Мәгариф мәдәният өлкәсендәге менә шушы татарлык ул ничектер теге искедән дип әйтим инде, элеккегедән баш тарту исәбенә туган ниндидер бер татарлык шаукымы барлыкка килде соңгы елларда. Булсын яңасы, мин һич кенә дә каршы түгел, әмма яңаны ниндидер әйбер булдыру, ул искедән баш тарту, безнең борынгы мәдәниятебездән баш тарту исәбенә булырга тиеш түгел. Алайса менә мәсәлән бездә уздырыла нәрсәдер, ниндидер теге чаралар уздырыла, һәм ниндидер теге бәдәни чаралар дип әйтү мине, һәм аларда теге максат шикелле итеп куела татарлыктан баш тарту. Элеккегедән татарлыктан түгел, менә мәсәлән әйтәләр, шәһәр культурасы дип үстерелә. Ул ни өчендер авылныкына каршы итеп куела, менә капма каршы шикелле итеп. Татар кайчан менә туктар икән инде, үзе белән үзе теге конкуренция ясарга, бүлгәләргә дөресрәге менә. Без инде теге әйтәбез, татар ул теге этник төркемнәргә бүлгәләнә. Алай гына да түгел, менә шушындый шәһәр, авыл дигән ниндидер бер ямьсез генә шундый бер бүленештә китте. Шәһәрнекен үстерәбез диләр, менә шәһәрнеке нәрсәгә аны аерырга? Әле аны карый башлыйсың, ул шәһәрнеке дип йөргән кешеләрнең яртысыннан артыгы шул авылдан чыккан кешеләр. Ул бит инде бөтенләй дөрес түгел. Ә моны күргән теге авыл кешесе нәрсә дип уйларга тиеш? Ул бит ниндидер теге бер аерымлану тудыра. Өстәвенә ул шушы заманда менә шәһәрлек белән авыллык ниндидер бер теге битеп барган дип әйтүем инде заманда, көнкүреш ягыннан караганда, мәсәлән, шәһәр кырыендагы авыллар, алар бит инде нәкъ шул шәһәр халкы шикелле үк яши хәзерге заманда. Шуңа күрә бер нинди дә менә шушындый аерымлану, бүлгәләнеш булырга тиеш түгел.
Тагын бер өлкә менә авыл хуҗалыгы министрлыгы. Монда да шулай ук татарлык бар дип әйтәбез инде. Татарча безнең телевидениедә сөйлиләр, безнең тапшыруларыбыз да бар. Авыл турында без теге күп языла да авыл кешеләре турында. Безнең авыл хезмәтчәннәренә теге минбәр дә бирелә дип әйтим инде. Әмма менә монда шулай ук ничектер менә авыл кешесен күтәрү юк. Мин әйтәм менә авыл профессиясен теге бу әйбәт әйбер дип кенә түгел, менә ничектер менә монда шулай ук бер хайп шикелле әйбер кирәк. Мәсәлән, мисал, Америкадагы ковбой. Америкадагы ковбойны без үзебез менә теге аткатланган ковбой образын без футболкаларда күрә алабыз. Бездә көтүче ул иң актак кеше. Менә моны теге минем генә сүзем түгел инде бу. Бу бүтән безгә дә күптән билгеле әйбер. Мин әйтмим дә теге көтүче кешене менә шулай теге дәрәҗәле итәргә дигән максат куеп шулай эшлик дип әйтмим. Әмма авыл кешесенә менә шушындый аңа дәрәҗә бирергә кирәк. Авыл кешесен ничектер матур итеп күрсәтергә кирәк. Мәсәлән, телевидение. Менә сез карасагыз, мәсәлән, немец YouTube каналларын, Германияның карасагыз, анда фермер сөйли, менә аны төшерәләр галим шикелле итеп. Менә ул галим кебек итеп сөйли. Менә чыга сөйли, менә бездәге галимнәрне анда университетта ничек итеп төшерәләр, менә алар шундый итеп төшерәләр һәм шундый итеп күрсәтәләр. Теге авызын ачып карап торасың аларны. Мәсәлән, бездәге фермерларны төшерәләр, ул менә берүзлексез теге нәрсәдер җитми дип зарлана, аклана, шунда тегесе юк, монысы юк дип менә шундый акланган формада сөйләнә һәм үзен гаепле итеп хис итә. Һәм әле аның теге аны ничектер теге җитмәүчелек итеп күрсәтәләр дә, аннан соң әле аның теге бераз күпмедер дәрәҗәдә яхшы яшәгәне, әле үзенең байыганын да әйтергә курка. Алайса тегесен кисеп атырлар, монысын кисеп атырлар дип. Менә мондый әйбер булырга тиеш түгел. Бу шулай ук менә безнең министрлыкның, авыл хуҗалыгы министрлыгының бурычы дип әйтергә. Бу шулай ук күпмедер дәрәҗәдә әле эшләнде. Мәсәлән, мин соңгы араларда менә шушындый авыл кешесенең дәрәҗәсен күтәрү максатыннан эшләнгән эшләрне авыл хуҗалыгы министрлыгында кызганычка каршы менә мин күрмим. Кызганыч күрмим. Бу әйбер юк дип әйтү. Менә шул рәвешчә хәзер теге без төрле өлкәләрдә татарлыкны күтәрә алсак, безнең телебез дә, үзебез дә без дәрәҗәле модалы булыр идек. Татар кешесе үзен, шунасын тагын бер әйбер, менә татар кешесе үзен бик каты без менә теге тәнкыйтьләргә яратабыз инде үзебезне. Генә гел тәнкыйтьләп торабыз һәм үзебезнең теге начар сыйфатларыбызны әйтеп, булай итеп кабыргасынан кайзлап торабыз. Гел шуны әйтеп. Менә мондый әйбер безнең үзебездә бар. Без теге тәнкыйтьтән куркырга тиеш түгел, билгеле. Бу тәнкыйть сүзләрен дә әйтергә тиеш. Әмма теге татар шундый инде ул дигәнгә бу әйләнеп кайтырга тиеш түгел. Без теге тәнкыйтебезне әйтсәк әйтергә тиеш, әмма ул әйтүемчә менә гел шушы әйберне теге казынып һәм бөтен нәрсәгә теге кул селтәп, ярар инде безнең булмый инде, безнең татар халык кешесе шундый инде дигән әйбердә мондый әйбер булырга тиеш түгел. Без андый кешеләр түгел. Без хәзерге вакытта шундый булсак та, күпчелегебез дип әйтим инде шундый карашта булсак та, без белеп торырга тиеш, менә безнең шушындый шанлы тарихыбыз бар. Менә бу тарих, татарның тарихын күтәреп чыгару һәм аны халыкка ничектер җиткерү төрле өлкәләрдә, ул милли үзаңны минемчә үстерергә тиеш безнең. Чөнки без менә күреп торабыз бит, ниндидер бер теге халыклар, алар күтәрелеп чыгалар, башка халыклар дип әйтим инде, күтәрелеп чыгалар, менә шушы үзләренең тарих битләрендәге шушы дәрәҗәле үзләренең вакыйгалары белән. Без дә күтәрелеп чыгарга тиеш шушындый вакыйгалар белән. Һәм тагын бер әйбер бар, ни өчен менә бездә бу хайп юк дигән әйбер, ул теге уңай сыйфат билгеле татарда, тыйнаклык сыйфаты бар. Әмма ул теге артык узып китә икән, бездә шундый бер әйбер бар, яхшы түгел дигән. Без инде татарлар шундый сүз яратабыз, теге бу яхшы түгел. Бу теге авылдан килә, авылда тәртипле булырга кирәк, яхшы түгел, узып сүзеңне әйтмә, тегеләй әйтмә, булай әйтмә дип менә шушындай тыю, ул китереп чыгара, аның бер теге тискәре нәтиҗәсе бар. Без үзебезнең казанышларыбызны да әйтергә теге читенсенеп йөри башлыйбыз. Һәм шулай килеп чыга,
безнең нәрсәдер эшләгән эшебез бар, без аны әйтергә читенсенәбез, чөнки моны әйтсәң дә теге оят шикелле тоела башлый. Инде ниндидер бер теге уңай күренеш тирәсендә, уңай булганмы, уңай булмаганмы, күренеш тирәсендә безнең шау-шу куба башлый икән, без тизрәк аны юмарга тырышабыз. Куркырга кирәкми, минем уйлавымча, менә фикер алышудан. Төрле фикерләр булырга мөмкин. Без теге мондый кеше сүзендә, тегенди кеше сүзендә каршы фикерләрне тыңларга үзебезне күнектерергә тиеш. Чөнки әгәр дә без теге гел шушылай яхшы түгел дип яши башлыйбыз икән, безнең менә шушы хайп булмаячак. Хайп чаткылары да булмаячак. Әгәр дә теге, мәсәлән, мисал итеп тагын шуны китерәм инде, Татарстан буенча, әгәр дә теге монда бит күп гаепләүләр булды, мәсәлән, Казанга 1000 ел түгел, бер тәңкәне генә таптылар да, шуннан чыктылар дип, күпме без гаепләүләр ишеттек. Мәсәлән, әгәр дә шушыннан куркып, юк, андый хәлләр булмады, дип без теге юмылып утырсак, булай дип аска төшеп утырсак, уздырып та булмый иде. Әмма бит, мәсәлән, Татарстан җитәкчелеге бу әйбердән курыкмады. Хәзер инде менә Казанга 1000 ел, Казан ул 3нче башкала шулай ук менә хайп уйлап чыгарылган шундый бер әйбер. 3нче башкала дигән әйбер килеп чыкты. Шулай ук менә мәсәлән бу авыл хуҗалыгы министрлыгында берничә еллар элек эшләнелгән әйбер иде. Татар атлары мәсәлән, ул шулай ук менә бер хайпның бер үрнәге. Чөнки теге татар токымлы атларны табып, аларны үстереп, менә шулай итеп аларны теркәп, хәзерге вакытта менә мәсәлән алар Алтайга барачаклар. Татар атларына менә бу алгарыш яңартылды. Моны китереп чыгарды менә мәсәлән фермерлар. Аларга менә ул вакытта авыл хуҗалыгы министрлыгы зур теләктәшлек күрсәткән иде. Зур ярдәм күрсәтте. Кеше ирекле булмаса, ички яктан менә ирекле булмаса, һәм аның шушы иреккә омтылышы булмаса, ул халык үзе бер кайчан да ирекле була алмый. Менә шундый кагыйдә бар. Әйтәләр бит инде, чөнки менә мәсәлән теге кыл ул ирекле булырга теләми, кыл ул кул биләүче булырга тели дигән шундый бер күренеш бар. Чөнки аның бүтәнчә башы эшләми. Шуңа күрә безнең кешеләр, безнең хәзерге менә без бөтенебездә тырышырга тиеш, ирекле халык тәрбияләү максатыннан нәрсәдер эшләргә тиеш. Моның өчен татар дигән сүз ул модалы булырга тиеш. Модалы була икән, кеше аңа үзе тартыла. Бүтән милләтләр дә тартылачак хәтта безгә килеп. Татарстанга менә башка Казанга бит бүтән төбәкләрдән кешеләр килеп урнаша, чөнки Казан дигән хайп бар. Менә татарда шундый булырга тиеш. Татарга Казанга башка кешеләр килгән кебек. Бүтән халыклар татарга килергә тиеш. Татарга хезмәт итәргә килергә тиеш. Бу мөмкин бары тик татар ирекле булганда гына. Татар гурур булып йөри икән, башка халыклар әйтәчәкләр, кара әле без нинди теге бер мискин булып йөрибез, булар нинди ирекле халык дип. Шуңа күрә без бөтенебездә туктык бер-беребезнең теге уңышларыннан көнләшүдән. Һәм кемдер ниндидер бер теге уңышка ирешә икән, аңа чын күңелдән рәхмәт әйтергә кирәк. Әмма теге бер Айдар Халим бик күп еллар элек әйткән бер сүзе бар шундый, бездә теге мактау ялагайлыкка, тәнкыйть ул хурлауга әйләнеп кала дип. Менә шул рәвешчә түгел. Чын күңелдән булдырган кешеләргә рәхмәт әйтергә кирәк. Нәрсәдер эшләгән кешегә үзебезнең рәхмәт сүзләребезне төрле формада булырга мөмкин, кызганмаска кирәк. Ул казанышка ирешкәнгә теге көнләшмәскә кирәк. Һәм әгәр дә кемдер дөрес эшләми икән, дөрес итеп тәнкыйть сүзен вакытында әйтүдән шулай ук читенсенмәскә кирәк. Шул очракта гына татар кешесе ирекле булачак. Ирекле менә ниндидер бер минем фикеремчә икътисадка караганда рух көчлерәк. Әгәр дә менә күпчелек татарның күңелендә менә шушындый ирекле рух булса, ул барыбер теге ахыр чиктә ниндидер бер иреккә алып чыгачак. Чөнки мондай энергия ул юкка чыга алмый. Инде безнең шушындый күңел түребездә куллык утырса, без күктән ишелеп төшкән ирекне дә югалтачакбыз. Андый күренеш безнең күз алдыбызда булды дип әйтергә була.
Шуңа күрә беренче максат безнең хәзерге вакытта әллә ни хәтлек теге мөстәкыйль теге үзебезнең дәүләтебез дә юк. Чөнки мөстәкыйль дәүләтебез булса, озак вакытлар ул дәвам итеп, ничектер ул барлыкка килер иде. Менә шушы теге рухны тәрбияләү, мәсәлән, Кыргызстан, Казакстандагы кебек дип әйтим инде, Үзбәкстандагы кебек. Безнең шундый озак вакытыбыз да юк. Һәм бу өлкәгә миллиардлаган сум акча беркем дә бүлеп бирмәячәк тә. Андый акчалар да булмаячак. Шуңа күрә менә кичкенә генә шушы вакыт аралыгында зур нәтиҗә китерә торган ниндидер бер юнәлешләр кирәк. Бу, мәсәлән, моңа ирешергә була менә шушындый хайп белән. Моның өчен хайп өчен бары тик идея гына кирәк. Күпчелек очракта беренчел идея. Шуңа күрә һәр өлкәдә ниндидер безнең шушындый бер хайп чаткылары барлыкка килсә, бу зур энергия бирәчәк минем фикеремчә. Һәм моның нәтиҗәсе әйтүемчә безнең халкыбызның иреге һәм татар теленең, татарның модалы булуы булачак. Менә бу хайп теориясе иде.